2017 елда безнең татар халкының һәм мөселман халыкларының берничә төп вакыйгасы була. Һәм бу вакыйгалар әлбәттә мөселман халыкларына дәүләтчелекне биргән вакыйгалар була. Берсе аны Мәскәүдә уза, 17 елның маенда, һәм анда резолюция нигезендә әйтелә, һәрбер халык территориаль автономияны булдыра ала. Россия дәүләте ул һичшиксез федератив дәүләт булырга, федератив демократик дәүләт булырга тиеш. 17 елның 22 июнендә бердәм утырышта шундый милли мәдәни автономия, милли мәдәни мөхтәрриятны игълан итәләр. Бу безнең өчен бик зур дата һәм безгә калса инде, миңа калса тарихчы буларак та аны рәсми бәйрәм даталарына кертәсе иде. Чөнки шуннан безнең татар халкының, Татарстанда яшәүче халыкларның дәүләтчелек, хәзерге дәүләтчелек тарихы башланып китә.